Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар. Бүген по теме, по картинке понятнодыр инде, к чему посвящен ролик. Ролик посвящен инде безнең үскән Терминаторга. Ну, үскән без инде барыбыз да. Шуңа күрә бер-ике сүз әйтмәенчә башлап булмый инде. Ну, барыбыз да беләбез, лишнины әйтмим инде. Великий Терминатор, великий кино менә ремастированный 3D версиянең киносы чыга бит инде. Шуңа күрә ни теге бәләк чакта уеннар да бар бит инде, Дэнди да текә генә. Но гел вопрос, ну, мине как геймера гел беспокоил. Менә ниндидер крутой фильм и уен булырга тиеш бит инде. Бэтменның ладно уже, Арkham сериясе бар бит инде. Арkham все есть, как бы все там идеальная игра про Бэтмена. А вот про Терминатора шиш смоем, так сказать. На Дэнди гына текә уен, ну, кемгәдер может ниндидер уеннар ошайдыр инде. Вот, но поэтому шуңа күрә небольшой марафончик и так сказать, марафончик по поколению на PlayStation 2, Xbox инде күрсәтеп алам тиз генә. И бер уенны мин бы хотел сезнең белән бергә пройти, самую играбельную, которая мне нравится больше всех, хөрмәтле дуслар. Шуңа күрә, ну, по ходу, все остальное әйберләрне по ходу сөйләрмен инде, хөрмәтле дуслар. Поехали! Барган көйгә яше тама җиргә. Кстати, хөрмәтле тамашачылар, поехали дигәч инде все по ходу, картинкалар вроде матур, монда инде нәмәкәйгә ошаган булса да әйтмибез инде, но шул ни әйләнде Atari язуына әйләнде. Все будем пропускать, чертовой матери, монда әле инде заставкалар пычагыма да кирәкми, потому что бу уенда ой, матур гына. Вот вроде матур гына картинка, әйме, вроде матур гына картинка, но я вас уверяю, хөрмәтле дуслар, continue новая, так, опцияга керәйек әле, опция, да, монда в этой игре долго торчать, это просто большой гөнаһ вселенной, хөрмәтле дуслар. New game, new game, сразу же, безо всяких монда озак уйлап тормыйбыз. Лос-Анджелес, 2003 елы. Не шулай булгандыр дөньяда, бер җүнле уен да юк Терминатор турында. Шуны уйлап кара әле, ниндидер заправка себя возомнила Терминатором, что ли? Мин резко караган идем, анда ток суккан иде. Вот что такое? И подумал я, сделать что ли хорошую игру про Терминатора? Ладно, инде сүндерәм әллә инде дебилоидный ролик. Анда ничего знатного не произойдет, мин сезне просто уверяю, хөрмәтле дуслар. Абзый карап тора инде безгә, Арнольд абзый. Шәбрәк инде инәң себерим. Зависай итеп куйсы инде менә чүп-чар нәмәкәй. Вот, дамы и господа, Терминатор Восстание машин инде. Кем менә көткән, кем менә уже первые прелести графического T-50 инә Севримский, блин. Ат шул бачкага инде. Affirmative инә Севрим. Целится. Это просто не инде, это просто күреп торасыздыр. Ну, пока сез аны уйнап карамаенча, әйме, невозможно ощутить весь ужас этого творения, хөрмәтле дуслар. Этого даже творение, это громко нәмә, ой, леди тавышлары аның. Аты бер шулай берне бочкаларга ат, барсы да очалар, как то ли роботы, то ли әллә нәрсәләр. Нәмәнде яшел ни дисең ул? Нәмә? Ә, что это такое? Әллә җәелеп утырырга җыйган инде. Алар җәелеп утыралар. Будь осторожен, Арнольд. Арнольд дип инде Т-800 мы син кем анда? Кем белә инде сине? Т-0 син монда. Ты просто ноль. Алар түбәдән төшәләр. Ладно, мне какая разница? Мин бит дебилоид, мин заторможенныйрак. Ой, монда инде не, великий, великий боевик күреп торасыздар инде. Монда просто не плачевная ситуация. Менә Нәмәкәй, understood. Шуңа атырга кирәкме? Аттым, и что? Нәмәнди перезарядкасын карагыз сез, хөрмәтле дуслар, нәмәнди нәмәнди просто сколько сил вложено в перезарядку, хөрмәтле дуслар. Excellent, excellent дигән со время, блин. Монсы кем, роботмы? Давай присядь инде. Ә, юк, монсы алга ята. Кайсы берләре присаживаются, кайсы берләре болар свои. В общем, менә шундый, на самом деле, вот сез, если думаете, что это крутая вещь, или как-то более-менее, юк, хөрмәтле дуслар, сез ее просто не запускали, хөрмәтле дуслар. Аны запускается, шок, шок и трепет просто будет вызывать эта игра, на самом деле. Это... Ай, Бу рычаг тарталыр микән ди бу мистер Заторможкин. Все, заклинил его, а юк, слава богу инде. Ладно, мин әйтәм. Әллә заклинил инде безнең Арнольдикны или Т0-ны безне Т модель 0. Кибернетический организм просто. Ну, әйдә киткәр инде. Эзләп чык. Арнольд тавышын биргән бит әле. Арнольд шул уенга тавышын биргән. Теге әйдә великий перезарядка. Ой, теге ятты инде, әллә матраска яткан шикелле булды. Монсы нәмәкәй ул? Монсы непонятно что. Кристиан Бейл даже последний Терминаторда битен бирмәгән, какой ни, какой тавышын ди. Ә монда бу Арнольд нык үкенгәндер инде шунда. А может, ему похер было-дыр, 2003 елда, кем белә инде, может, үкенгәндер, нәмәкәй киләсең инде син. Нәмәндидер әйбер, очалар барсы да. Ай, не инде, нәмәкәй бу, нәмәкәй, нәмәкәй бу, пушка менә. Син нәмәкәй ятасыңмы? Ай, мин ятам, мин ятам. Ага басып, әллә мәкәйләрдән, әллә мәнди не происходит инде. Ладно, хөрмәтле дуслар, бу уенда озак задерживаться это грех просто вселенского масштаба на самом деле. До самого конца игры менә ничего толкового не произойдет, хөрмәтле дуслар. Менә шулай йөри дә йөри дебил шикелле. Если сезгә показалось, что эта игра нормальная, хөрмәтле тамашачылар, мин сезгә кабатлап әйтәм, сезгә показалось, сез аны попробуйте. Белмим, может, теге фанатлар бардыр, гафу итегез, может, кемдер бу уенны үлеп яратадыр, но это провал был настолько провальный, әйме, что не, разработчики выпустили другую игру бит инде. Terminator Redemption. Ничек эшләнгәндер инде ул параллельно белмим инде, но шул Redemption инде ул менә действительно хороший уен, ул действительно грамотный инде ул безнең следующий очередьтә була, хөрмәтле дуслар. И вот, Terminator Redemption. Сез, наверное, расстроились, то, что не Terminator Redemption идет вторым. Почему Terminator Redemption идет вторым? Мин бер-ике сүз генә әйтеп китәм. На самом деле, Terminator Redemption действительно хороший. Он, да, очень много разнообразных ниләр инде, как его, отсылок к старым частям, бит инде, к фильмам даже, кайсы бер әйберләр, кайсы бер сәхнәләр даже пытаются повторить великие сцены, бит инде. Действительно хорошая игра, менә мин рекомендую, если есть возможность. Но она, все фанаты Терминатора знают, что Терминатор Redemption это самая нормальная игра про Терминатора, это самая хорошая, даже очень хвалят ее, хөрмәтле дуслар. И в будущем анда йөрисең, и в настоящем, и не инде от третьего лица такой очень крутой, хорошая игра про Терминатора инде, которая есть. Но, хөрмәтле дуслар, мин на самом деле хотел проходить не эту. И в этот момент, мне кажется, многие подумали, ёпрст! Юк, абзый, юк, абзый дисездер инде. Нәмәнди даун, нәмәнди даун. Atari дигән надписьне пропускаем. Парадигм. Хөрмәтле дуслар, на самом деле мин бер ике сүз әйтеп китәм. Терминатор Даун көннәре. Менә почему именно эту игру я выбрал для прохождения, белмим, полностью решимся мы или нет, потому что если шквал будет каких-то этих, то новая игра инде байтагы. Save, save complete. И7, нәмәнди и7, блядь, delete. Хәзер тиз генә исем кушаек та инде, как всегда, конечно же, ботинок та түгел бит. Пусть будет просто баток. Наш старый добрый баток. Т1 перезаписать. Монда нәмәкәйдер мин проверял, тестировал, видимо, старт. Изи инде, конечно, ты чё, уенны. Почему мин выбрал именно менә моны уенны? Ой, моның заставкасы аның текә, на самом деле. Фоткасы шундый и загрузка. Мин сразу, не сразу понял, кстати, что моның күзләр это загрузка. Алар зурая, зурая, зурая. Почему выбрал именно это для прохождения, а не Redemption? Redemption бары әзрәк авыррак ул. А, менә моның часть ул егерме ничә еллар үтте бит инде сугыш. 27 год, Лос-Анджелес, вещь кырдылар, сволочьлар. Сугыш булды бит инде теге машиналар белән, беләсез бит инде миннән дә лучшерак инде. Вот вещь безне бетерергә тырышалар. Елдан елга сугыш бара безнең машиналар белән. Никак ничего не можем принять. Ничто не получается. Джон Коннор дигән егет безнең надежда инде. Аны без дружненько йөртәбез. Как Эльмир дип кенә йөртәбез инде аны. Но на самом деле Skynet планирует что-то новое. Что ж он там планирует, кем белгән инде. Мин на самом деле үзем как бы недавно гына бу хәлләргә кердем и как бы не очень. Сәгать 9, кстати, язуда. Ладно, роликны пропустим, монда про войну инде. Загрузка, база, контроль, рум. Рис, Рис, син андамы? Әйе, мин монда. Рис, шәбрәк, пешеп бетә күрмә инде, син бит Рис. Шутка инде тухлая, как тухляцкая. Так, ничек огонь әле. Не, почему мин бу уенны именно выбрал? Так, мин монда кайсы бер әйберләрне беләм инде, гафу итегез, мин как бы сразу выполнять буду. Самое менә на геймплей инде, әйме, мин менә уенны очень долго искал еще. И на самом деле менә уен самый перезарядение дигән сәбәрем. Вроде карайсыз, самый тупой уен из всех, наверное, который вообще возможен из всех этих терминаторов. Әллә инде бер абзый, әмәкәй, ой, камера менеп китте. Поболтать-то забыли абзый белән. Егет, син менә әйберне как сүндерә беләсеңме ул? Ну, надо просто вентиль, наверное, перевернуть, ёпрст, ты, блядь. Мин Джон Коннор, син миңа алай әйтмә. А, ну ладно, гафу итегез. Таск завершен. Киттек дальше. Блять, әллә мәкәй. Почему мин бу именно бу уенны выбрал? Рәхмәт, син молодец, син соображающий егет. Почему именно монысын выбрал? Ну, әйбәт, и по управлению, и по качеству, все же булмай инде. Нәмәкәй булды, бля, что-то әллә мәкәй, теге салат, әллә мәкәй, эчне бора что-то. Нәмәкәй, нәмәкәй, нәмәкәй ашадың соң? Салат, әллә инде белмим, әллә инде салаты, что-то әллә инде добавлениеләр белән. Син андый теләсә нәрсә салат ашама инде. Беләм инде монсыннан соң. Монсыннан соң андый теләсә нәрсә салатлар ашамасмы инде? Канистровая бомба бирде. Син осторожно, ул тоже нәмәкәй, башына бастым мин аның. Непонятно әйтеп барды, кеше анда тырышып кемнедер лечит, бу, блядь, кеше башына кеше башына басып йөри. Нәмәкәй сезнең монда. Ай, без сезнең нәмәкәй, может, с тобой я не смогу пойти, ты что-то эшне бра. Может, тебе зарядить кулаком? Нәмәкәй ашадык соң, нинди салат булды соң ул? Әллә мен, не шугадым эшне бра. Блядь, мин каян беләм, кая эчеп йөргәнегезне, сугыш бара бит. Дебилы, блядь. Минеке дә эш бара, минеке дә эш бара. Без, без бер салат ели. Что ж вы за дебилы соң шугатлым? Менә сиңа канист, блядь, башла, управление саны, әллә инде псевдо Resident Evil, Конор йөрде инде, дебилшки. Ой, Конор. Конор это вообще великий, великий не инде. Великий тормоз. Похоже, шкафчикны бикләргә кирәк. И вот наши терминаторы. Менә монау әйберләр, хөрмәтле дуслар, захватили мир. Кая атасың, монсы? Ядреный гына музыка китте, хөрмәтле дуслар, ядреный гына. Ну, музыка монда атомный инде, атомный просто. Блядь, тердән дән дәрән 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 дәрән. Давай. Мощный на перестрелкалар. Менә почему мин әйтәсездер, не выбрал, потому что әллә белмәйм инде, играть не, кайфово бу уенны. Тагы шуңа, блядь, әллә мәкә эшләй аланда безнең Рис, мистер не, рисовый, рисовый егет. Нәмәкә ята монда кешеме? Торып сикерде. Син салат ашамадыңмы? Юк, салат ашамаган идем. Ну, молодец. Поэтому так, так браво тордың, что ли? Скайнет, Скайнет ул салатны ясаган. Блядь, шулай булган, что ли? Ә, менә бит егетләрнең не эшләре авырта икән. Так, все соберем нах, монда кирәк була ул. Блядь, нәмәкәй, бронежилет инәң батыр. Джон, Джон харап калды, блядь, шуны, шуны беренче күргән булсам алыр идем дип уйлагандыр инде Джон. Жон. Бля, син бронежилетыңды алдың, без җыеп алдың. Ну, әзрәк, ну, внимательнырак йөрергә кирәк инде. Торган тегесе басып каткан. Шәбрәк, мин аларны тота алмыйм. Ни хрена, как ты их вообще удерживался? Анда өч робот, син бер кеше, блядь, огонь из этой херни, нәмә дип, пулемет ул, блядь. Ну, мин беренче уровеньне, блядь, вот, әле не, главное, не, перегреваться итмәсен бу әйбере. Мин былай беренче уровеньне тул беләм, мин почти прошел бу уенны бер мәлне инде. Ничешно гына яттылар, кәкрәеп шунда аптечкалар. Джон кая булды ул, кстати? Менә Джон, Джон ул. Ул просто Коннор инде, как бы просто К, он просто К. Он, он просто друг для той, как говорится инде. Для какой, әллә инде белмим, просто Монсы тоткан дробовикны бер кулга. Син кулың армадымы ул алай дробовикны тотып торганы? Ат хотя бы. А, ну мало. Әле кая ишкә атасың үзен, дебил, ишкә. Ну хотя, если ты так долго... Ну, сиңа вообще медаль бирергә кирәк, что ты удерживал дверь от троих. Монсы, ой, монсы бик конвульсияләрдә мучиться итеп үлде инде. Башларына атырга кирәк инде. Монсыны Таяк мол, нәмәкә качып утырасың анда. Менә тагын делегация төшеп килә, күрәсеңме? Музыка, гитарист заряжает инде. Гитарист просто дрочит гитару, хөрмәтле дуслар. Это, наверное, не самое теге значимый әйбер. Теге нәмәкә терминаторга хыялланып китте инде. Нәмәкә абзыйга да әзрәк заряжать итеп алайга, чтобы не уснул. Ну вот и все, как бы ничего особого булган. Бер әйбер дә булмаган шикелле инде. Рәхмәт, абзый. Озак, озак кына торган идем бит ато. Ну, блядь. Тебе надо было по рации сообщить хотя бы, что ли, что ты этот, в засаде-то. Блядь, башлар әйләнә монда, әллә мәкәй. Барырга кирәк, Джон, син трусить итмә инде, син бит лидер, лидер. Мин яңлыш сине югалттым. Не, югалттым да, и не смог за тобой дойти просто. Блять, пиздабол нахуй. Ну, монда роботлар спускаются инде. Нападение, нападение происходит. Ой, великий звук инде, блять, как от первого лица ты, блять, от инде. Блядь, ой, наведение инде аның эпический просто. Нәмәкәй, C4, а, менә C4-не алдык. Ой, мин моннан да белмидер инде нәмәкәй эшләргә, хөрмәтле дуслар. Так, монда нәмәкәй, какие-то техпоинт китәле. Не надо мне... Ах, патроннар бетте. Как менять-то оружие это, ёпрс это. Так, что у нас есть? Шотган есть у нас, я говорим. Шотган белән ебәрәгә сезне. Туктап тор әле, туктап, бля, аркага, аркага. С4 эксплозив. Куй шуны. Да куда ты поставил аны, дурак, блядь? И используй. Как использовать ул С4 ны, ёпрст, блядь. Яңадан килеп чыкты. С4 ны мин неправильно использовал. Как можно было неправильно... Шундый кыеграк уен инде, блядь, кит әле. Джон анда кайда йөрисең ул? Джон, как всегда, конечно, баш катырып. Ул мине канист... Ой, ой, суктың моны син миңа. Мимо суктың син, я тебя уверяю. Как вот это вот? Так, аны надо как-то ровно гына куерга, шулай. Менә шулай гына. И шартладымы? Джону вообще параллельно ему вообще. Он... Молодец. Молодец. Син вообще инде Джон невозмутимый. Чекпоинтка дошли. Син молодец, син давай продвигайся, а мин за тобой барамын. Вот Джон, Джон, блядь. Бля, кая кереп китте инде, я хотел абзый белән сөйләшергә бит. Кире чыга әле, монда операторның башы әйләнәдер инде просто. Без теге салатны ашаган идек. Нәмә ди салат соң ул, сөйләп җибәрегез ә. Давай, карап торма үлгәннәргә. Вообще безбожниксың син, Джон. По-моему, этот салат... В нем все дело. Кухняга барган идек. Ашайбыз, ашайбыз бит. И нормально всем плохо стало. И все распрялись. Что ж вы за идиоты-то, блядь? Нәмәкәйдер ята алынмай, блядь. Перезарядкасын карайга. Күрдегезме? Очень эпично. Перезарядкага просто максимум усилий потратили разработчики. Кит әле, Джон, йөрисең, блядь, нервыга тиеп. Новые, новые враги у нас. Here they come, меня с Джон, работай, я тебя очень прошу, работай. Музыка, конечно, эпическая просто. Ат шул канистрага, канистрага эләгәлмәй безнең, ни, безнең егет. Мистер Кайл э, Рис, рисовый плантация. Только Джонны защитәргә кирәк, ә ул дебилны үлсә, миссия провалена. Горе луковое это наше. У меня, у меня кеше бирә анда, әллә мәкәй акробатику демонстрировать та бирә үзенең, әллә мәкәй, әллә мәкәй дебиловай та бирә инде шунда үзе берүзе. Батташ миңа да эләкте әзрәк. Тор инде шәбрәк, тор. Мынау әйберне бәргә кирәк, по-моему. Икәүләп, икәүләп не можем просто. Ни, э, Джон белән бергәләп инде. С Джончиком на пару. АП-500 алайга. Кая тагын берәрсе бармыни? Ёп, берсе берсе берәй-берәй күренмәй дә. Нәмә инде кызыгы бардыр инде дисездер инде бу уенның, но на самом деле ул просто уйнала менә, как бы в отличие от э, каких-то вот других частей, блядь, менә әйбере ачыкмы, ябыкмы ул? Молодец! Син прям ничегошный гына егетсең. Может, мин сиңа берәр задание бирәмен? Блядь, да пошел ты нахрен вообще. Мин один и без тебя справился бы. Навязали командира. Слушай, давай-ка ты со мной так не разговаривай, ладно? Мин все-таки будущий защитник вселенной. Блин, ну веди себя так. Шелтер, шелтер, блядь. Head and shoulder белән чәчне юдым. Ой, анда астаран туктап тор, анда бомж, мин якын бомжларга якын килә алмыйм. Әнә окей. Ну, белмим инде, как-то куркыта, белмим. Ой, ну ты Джон, блядь. Теге абзый Джон Коннормы? Ул, ул, ул бомжлардан курка диләр. Он дебил, блядь. Монысы әллә кая китте. Моннан да я до... Әйдә, әйдәң, себерәем, сәлкән, шәбрәк. Пипец ты вообще, блядь, үзе берәү дә эшләмәй нах. Вот здесь я долгое время не знал, что делать, хөрмәтле дуслар. Оказывается, надо вот так вот нитәргә. Берсен кабызасың да. Шан торасың, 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 торасың. Если, кстати, это не сделать, в дальнейшем бер комнатада анда караңгы и просто дохренище роботов. А сейчас вторую. Шуны эшләмәсәң, әйме, бер комната була инде, хәзер керәбез. И анда просто туча роботов, туча, и никак они не заканчиваются. Мин бәлки чакта белми дирим, нәмәкә эшләргә анда. Оказывается, вот как проходить. Ну, молодец. Мин монда вентиляторларын төзәтләгән идем, а син пришел, все включил. Ну и что, надо было самого включить. Берәр ножпаң юкмы, абзый? Эч авырта. Ножпа, заколебали инде. Ножпадан ножпа сезгә. Мә берне, мә, фисталь эчеп җибәр. Массовая погрузка фисталя. Менә монау комната караңгы булыр, если бы я свет не включил, и монда просто бесконечное количество роботов. Мин вообще белмәй йөрим. Нәмәкә эшләргә. Бар, Джон, эшләп кил әле, нах. Не нервыга тиеп йөрисең, а то бер эшең дә юк. Блядь. Мә, ат шуңа әзрәк хотя бы инде. Ой, ой, Джон, Джонны шартлатсыннар, а. По делам аңа әзрәк кирәк ул. А то Менә монау роботлар, шулар, не, блядь. Джонга кирәк ул әзрәк, потому что теге бер эш эшләмәй ул. Блядь. Ёбнуть дип алайга Джонга әзрәк. Әзрәк не, в себя пусть придет. Шартлай бит хайнясын сыбырым. А, нифига, Джон сработал. Это просто удивительно, как так? Осторожно, үзең үлә күрмә инде, башка атып. Кая враг, бер кая враг бармыни? Эй, монсы инде бахыр менә алмай. Трубы здесь непонятно из чего сделаны. Таралып төште, абзый менә алмады. Конор, әйдә инде минем арттан, шәбрәк. Кырчык, кырчык инде. Башың аткыр нәрсәкәй. Лаундри. Алар прямо анда. Как моны менә алар захватили вообще, мин не понимаю, как моны күреп торасызмы, хөрмәтле дуслар? Как вот это вот захватило вообще, как угрозу вот это моны әйберләр представляют человечеству, я не понимаю. Алар бит еле двигаются нахуй, менә бит. Алар даже винтовку поднять не могут. Какой там Джон, Джон, по-моему, тоже из их числа. Тоже шел. Без почти барып җиттек. Әйдә, еще немного. Конечно, мин бит бөтен эшне эшлим вообще-то. Джонны табыгыз, а, Джон шунда сезнең кырда йөрмәйме? Какая разница, йөрим я, от него толку, блядь, ноль вообще. Ул бит не как зомбированный кебек йөри бит инде Джон. Нәмә кәрәк? Канистра бар, канистра. И ох ты, замах у тебя был эпический просто. Потратили инде зря. Джонга берне ебәреп алдык шунда. Бронежилет, аптечка, small, медипэк. Медипэк не использовать а то как-то грустно даже. Арттан киләләр, эй, Джон, син әзрәк карабрак тор инде шунда, хотя бы бер якны прикрывай. Мин сиңа теге... Я же не могу все за тебя, так сказать, делать-то. Ой, менә таягы инде аның, таягы бар, кстати, теге. Да, кто программировал? Бу, сезне вообще кто программировал, соң, действительно? Теге Майлз Дайсон, что ли, вас программировал? Он Хотя нет, Дайсон түгел инде. Кем программировалдыр сезне шундый тормозларга белмим инде. Бигрәк бит абсолютно недееспособный. Что Джон, что не инде, что что безнең роботлар инде. Но музыка гитаристка, гитаристка дан инде. Гитарист единственное, что здесь радует. Менә менә көчкә көчкә автоматын күтәргән и кулы кулсыз калып. Бля, минем автомат бетте. Ну, дробовиктан атам инде сиңа, чё, как бы долго думать-то я не буду. Мин сиңа Джон түгел, блядь. Хедшот җибәреп карайга, хедшот булды. Джон, Джон, давай, вот, Джон, действуй. Джон, әйдә, әзрәк, не, действуй. Ситуация на троих называется. Өчебез басып торабыз, берсе бер әйбер эшләми, блядь. Ишекне просто не измучил, ни белән. Походу он там ручканы сындырып чыгара инде. Кая тагын кайдадыр кемдер калган инде, блядь. А, о, Джаназ. Мистер Затормуш. А, монда тагын барлар әле алар, күпләр икән. Летучий голландец йөргән монда. Или гатучий лоландецмы, белмим инде, шул шуның берсе инде. Блядь, бетәләрме, юкмы алар монда? Етишкинның Болар Монда на, на нас отправляли врагов с оружием. Какой толк отправлять обычные куллы врагларны инде? Какой там? Нифига ля Джон Коннор ни подножка ясады инде или минем күзгә күрендеме ул, блядь? Нәмә не инде бу? Не терминатор, а посмешище какое-то. Как вообще угрозу представляют? Прям йөзләрендә әйберләр шартлай, они вообще, конечно, не инде. Ребята, нормально булды, дальше киттек. Дверь автоматически старый уеннар бар бит инде теге, где двери открываются тогда, когда Ва, сын, рәхмәт. Дөресен әйткәндә, сезне по-другому представлял я. Ал сыган. Блять, башың аткыра. Жон. Джонны шәбрәк кенә базга алып килгәз. Нифига себе, син килеп җиттең. Конечно, buy upgrade, нәмәнди апгрейд. Туктап тор әле, апгрейдить. А чё мне, я ничего не могу купить, что ли? Рәхмәт, заебись инде. Save game, конечно, save game. Save successful. Continue. Менә шундый булды инде, хөрмәтле дуслар, э, беренче уровень. Э, мин как бы дальше карарбыз, продолжим, не продолжим, хөрмәтле дуслар. Комментариядә языгыз, ошадымы, ошамадымы? Хотите ли продолжение этой великой эпопеи э, Down of Fate, хөрмәтле дуслар? Или же хватит? Похоже, Skynet теге салат э, особый булган бит. Теге салатны ашасалар, солдатлар, алар роботка әйләнәләр. То есть вы хотите сказать, что это все наши солдаты? Как так возможно-то вообще? Ну шулай инде, мин белмим, нинди микрочиплар, блядь, это, это бред какой-то. Алай булырга не может. Булырга может шул, очень даже может. Мин будущийларны күрәм кайсы чакны. Ну, төшемдә инде. Шуңа күрә киттек. До следующего эпизода, хөрмәтле дуслар. Ну, ул эпизод булса инде. Э, менә шундый булды небольшой марафон, хөрмәтле дуслар, по терминаторам. Надеюсь, сезнең кәефегезне күтәргәнмендер. Теге әзрәк, не то что даже кәефегезне генә күтәргәнмен, ә әзрәк историягә керткәнмендер. Теге, может, кемдер бу уеннар турында белмәгәндер даже. Менә, э, надеюсь, прохождение э, дауна сезгә ошагандыр. Может, продолжим, не продолжим, әле карарбыз, белмим. Э, комментариядә языгыз үзегезнең мнениеларыгызны, пожеланиеларыгызны, э, лайклар куегыз, подписывайтесь. Э, рәхмәт, сау булыгыз, хөрмәтле дуслар.